На раз, два, три. Зей гүзәлләре машина йөртү осталыгы буенча ярыша 15 еллык тарихы булган автоледи бәйгесендә быел 9 хатын-кыз катнашырга теләк белдергән. У нас со школьной скамьи женщины, самые дисциплинированные участницы дорожного движения, они опережают в знании ПДД и мальчиков, начиная с 11 лет. И в основном, вот мое наблюдение, когда участниками ДТП два водителя, один из которых женщина, в большинстве случаев виноват бывает мужчина. Автоледи 2022 бәйгесендә катнашучы кызларга башкарма комитет җитәкчесе Эмиль Галеев та уңышлар теләде. Да, действительно, у всех абсолютно разный стаж, но самое главное, у вас колоссальный опыт. И вам предстоит сегодня еще раз это продемонстрировать, показать себя с лучшей стороны, потому что победитель данного конкурса будет представлять наш муниципальный район на республиканском финальном этапе. Бәйге 2 этаптан торды. Беренче өлештә катнашучылар юл йөрү кагыйдәләре буенча имтихан тапшырсалар, соңгысында практика буенча үзләрен сынадылар. Хатын-кызлар машиналарын арт белән гаражга керттеләр, параллель парковкалау, змейка аша үтү буенча имтихан тоттылар. Айгөл Габдрахманованың машина йөртү стажы 12 ел, тик шулай да бәйге алдыннан кагыйдәләрне яңадан искә төшерергә туры килде ди. Һәрбер кеше җиңәргә телидер инде. Нинди урын алсам да бик шат булачакмын. Бәйгеләрдә катнашырга бик яратам. Бәйге җиңүчесе дип быел да Светлана Миннеханова табылды. Ул автоледи 2022 исемен алган иде. Икенче урында Наталья Гобайдуллина, өченчедә Айгөл Габдрахманова калды. Җиңүче исә Зейданын зона этабы конкурсында яклаячак. Адилә Бирханова, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре.